Исәнмесез, кадерле кунаклар, хош килдегез, рәхим итегез. Сезнең өчен һәр чак ишек ачык. Я әйдәгез, түрдән узыгыз, балы татлы чәкчәктән авыз итегез. Татар халкының күркәм гадәте буенча укучылар безнең иҗат төркемен сый-хөрмәт белән каршы алды. Балалар укытучыларына ошап, ана теленә, сәнгатькә гашыйклар. Татар теле укытучысы Венера Мансурова тумышы белән шушы ук авылдан. 1994 елда Оренбург педагогия училищесының татар бүлеген тәмамлаучыларның беренче төркеменнән. Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министрының рәхмәт хаты мактау грамоталары белән бүләкләнүче дәле. Аның укучылары әлеге елда да татар теле һәм әдәбияты буенча төбәк олимпиадасында беренче урынны яулады. Балалар инде бик тырышып үзләштерәләр, чөнки нәтиҗәләребез бер сәгать кенә булса да нәтиҗәләребез бар. Балалар белән ел саен район, өлкә һәм региональ олимпиадаларда катнашабыз. Катнашуына түгел, җиңүчеләр һәм призерлар да булып кайтабыз. Әлеге дәресләрдә туган телебезне, мәдәниятебезне саклауда, үстерүдә дә зур эш алып барыла. Балалар туган телләрендә дөрес итеп сөйләшә, яза. Татар теле кабинеты да замана таләпләренә туры килә. Һәр класста компьютерлар, уку өчен барлык шартлар да тудырылган. Кечкенә авыл мәктәбе зур республика ярдәмен тоеп яши. Татар теленә, халкыбызның гырыф-гадәтенә саклык белән караган милләттәшләребезнең дәресләре истә калырлык дәрәҗәдә үтә. Казаннан безгә китаплар ибәрәләр. Безне балаларыбыз зур результатлар күрсәтәләр муниципаль олимпиадаларда һәм республиканская олимпиадаларда. Безне Казанда беләләр. Әйе, алар актив. Татар теле буенча үткәрелгән интернет бәйге лауреатлары, өлкә шигырь бәйрәмнәрендә, фестивальләрдә даими катнашучылар. Мәктәптә барлыгы 54 укучы һәм аларга 15 педагог белем бирә. Эшләре дә бер тату гаиләнеке кебек. Шунысы да игътибарга лаек, педагогларның яртысы диярлек ир егетләр. Хезмәт дәресе аеруча популяр. Балалар ясаган һәр экспонат күргәзмәләрдә җиңү яулый. Чираттагысы хәрби тематикасына багышланачак. Мәчетләр дә ясадылар. Менә авылыбызда бик күп күренешләрне ясадылар. Монда күбесе юк, күбесе выставкаларда. Бөек Ватан сугышына 70 еллыгына әзерләнәбез, әйберләр ясыйбыз. Пулемет менә ясадык, автомат, ППШ. Кызларны киләчәктә хуҗабикәләр буларак йорт эшләренә өйрәтәләр. Без хезмәт дәресендә күп эшләр эшлибез, тегәбез. Менә 5нче сыйныфта без юбка тектек һәм алъяпкыч текте. Хәзер менәки носкилар бәйлибез. Туган телдә уеннар, җыр бию. Кемдер бии, кемдер җырлый, кемдер шигырь сөйли. Һәркем күңеленә ошаганны сайлаган. Венера Мансурова укучыларын изләнү тикшерү эшләренә тарта. Кичәләрдә балалар башкарган җыр һәм биюләр дә мәктәпнең милли юнәлеш алуның нәтиҗәсе. Мәктәп каршында эшләп килгән Ләйсән фольклор иҗат төркемен җитәкләгән Венера Мансурованың йыгынтысы зур. Балалар белән без Орленок лагерендә булдык. Анда бөтен дөнья фестивале үткәрелде һәм анда безнең балаларга ЮНЕСКО тарафыннан мактаулы исем бирелде. ТНБ каналын карыйбыз, анда да чыгышлар бар бит балаларга хәрәкәт биюдә хәрәкәтләрне өйрәтүдә, шуннан өйрәнәбез. Тик авылларда балалар саны аз булуы Никола авылында шитләтеп үтмәгән. Әлеге елдан балалар бакчасында үзгәрешләр көтелә. Елдан ел балалар исәбе әзәя. Шуның өчен инде 2015 елда безнең мәктәпне балалар бакчасы белән кушабыз диләр. Инде 15 елда балалар бакчасы безнең мәктәптә була. Балалар бакчасы һәм мәктәп берлектә милли үзаңны, татарча фикерләүне үстерүгә, балаларны үз телләрендә өйрәтүгә багышлаган чаралар бу авылда алга таба да күп булачак. Кичкенә сабыйлар ана телендә иркен сөйләшә, яраткан җырларын башкара. Бүгенге көндә бездә 12 бала саны. Алар инде татар телен гаиләдә үк белеп киләләр. Без тагын да ул татар телен алар онытмасын дип үзебезнең балалар бакчасында оның өстеннән эшлибез. Барыгыз да йөрәгемдә диеп әниемәйтә. Туган телне өйрәнү, гырыф-гадәтләрне саклау өчен чикләр юк. Закламый Казанда үтәчәк регионара олимпиада моңа дәлил. Фирүзә Абсалямова, татарлар.